Яңа Осауылында холык жиыны капиталь ремонт ясалган мәдәният йортында узды. Йокты заманча итеп төзекләндерелгән бинада җыелышта күтәренке рухта барды. Авыл җирлеге башлыгы Галина Романова җирлектә башкарылган эшләр алда торган бурычлар белән таныштырды. Мы сегодня первыми находимся с вами в здании Сельского дома культуры после капитального ремонта, проведенного в рамках государственных национальных проектов. Пользуясь случаем, хочется поблагодарить руководство нашего района, ваш вице Рамиль Хамзович, за содействие, поддержку и внедрение в сельское поселение всевозможных программных мероприятий в последние годы, в том числе капитальный ремонт школы, моста и Сельского дома культуры. Шунысын әйтергә кирәк, җирлектә халык саны сизелерлек кимегән. Бүгенге көндә биредә 395 кеше гомер кичерә. Шуларның 77-се студентлар, 123-е пенсионерлар. Урамнарда жүрмәгә түгел иде. Әбигә алышы киеп, резина сапагылар киеп йөри торган иде. Хәзер бөтен урамнарыбызга юл салынып бетте. Рәхмәт ниләргә, җитәкчеләргә, авыл җирлегенә. Безнең яшәгән усы җирлек без бик матур инде. Һәм шуны әйтәсе килә инде, бөтен кешегә дә инде шушы матурлыкны сакларга, чисталыкны сакларга бигрәк тә өмәләрдә катнашырга. Инде хуҗалыклар үз тирәләрендәге үләннәрен чапканда актив катнашсыннар иде. Уртак көч белән өмәләр үткәрелгән Яңа Усы зиратында агачлар киселгән. Бикмәч зиратына 360 метр озынлыкта койма коелган. Алдагы елларда Бикмәч авылы клубында җылылык системасын эшләргә планлаштыралар. Иске Карамал авыл җирлеге 5 авылны үз эченә ала. Җирлектә 480 хуҗалыкта 1035 кеше яши. Җирлегебездә яшәү өчен бөтен мөмкинлекләр дә җитәрлек. Урамнарыбыз яп-якты, юлларыбызда асфальт, балалар уйнар өчен площадка килеп куелган. Шәһәр җире дип торасың, авылларыбыз гөш килеп тора. Клубларыбыз эшләп тора. Медпунктыбыз, врачебный амбулаториябыз эшли, мәктәпләребез, бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Безнең Иске Карамал авыл җирлеге бик матур. Барлык мөмкинлекләр бар. Авылыбызның урамнарында ут яна, клубларыбыз матур. Балалар өчен парклар эшләнгән, яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Юлларыбыз әйбәт, рәтләнеп тора. Соңгы 5 елда җирлектә 9 километрга якын авыл юллары, күперләр ремонтланган. Дыры ел лампалары урынына 140 дәнә светодиод яктырткычлар урнаштырылган. Быел Иске Карамалда 100 метр тирәнлектәге артезиан коесы эшләнгән. Карамалы зиратына баручы юлның икенчелешен ясау, Яңа Карамалы һәм Күбәк авылларында юлга гравий өстәү планлаштырыла. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.